Алена эшмәкәрлек эшчәнлеге белән 3 ел элек шөгыльләнә башлаган. Бүгенге көндә спорт клубы үз диварларында 70-ка кадәр сәламәт яшәү рәвешен яратучы кешеләрне җыя. Шул ук вакытта теләге булган һәр кеше биредә ГТО тапшыруга бушлай әзерлек үтә ала. Также у нас есть и женский фитнес, есть детская ОФП, общая физическая подготовка, фехтование детское. Взрослые у нас занимаются как самостоятельно, так и персонально с тренером. Республика президенты белән очрашуда коронавирус таралу шартларында эшкуарлык инициативасына ярдәм итү һәм аны үстерү мәсьәләләре күтәрелде. Бу проблемалар турында сөйләү, теләкләр әйтү өчен менә дигән мөмкинлек иде. Так как мы занимаемся с довольно-таки большим количеством людей, у меня довольно-таки много средств уходит на дезинфекцию. Как раз в июле этого года была выделена субсидия пострадавшим отраслям, и мы в нее вошли 15 тысяч рублей на субсидию на антисептики. И я просила, чтобы как-то возобновили эту субсидию хотя бы раз в квартал. Это было бы очень хорошо и своевременно. Спорт клубы ачылганнан бирле бик күп уңышларга иреште. Алар спорт һәм белем бирү өлкәләрендә дә төрле проектларда катнашалар. Ярышларда призлы урыннар алалар һәм яңа проектларда катнашырга әзерләнәләр.